Sen işesin? Кечкене шақтағы видеоларны қарайм. Сеңа да керек булыр деп ойлайм. Сен видео эшлисең бит. Tünü boyu yuklamadın mı? Әйе, мин кичәсен кайттым. Йоклый алмадым. Нәрсе buldu? Кичә Җәмил зур концерт тәкъдим иткән, абыйң белән сөйләштем. Şundan. Юк, мин аңламыйм. Ул безнең өчен шат түгел ахыр. Талаштык. Hazır yoğundan besleşiriz. Benim şef yanalığım var. Tiyatrodan kat geldi. Üstelde. Сен Питерга китәсеңме? He? Сен Питерга китәсеңме? Meni kastinga шақырдылар. Яхшы. Узаккамы? Әлегә уйлamadım. Senin белән сөйләшәсем. Анда эшләсәң, анда яшәргә кирәк. Син шат түгелме? Юк, мин аңламыйм. Ник бүтән әйберне ташлап, белмәгән шәһәргә күчергә? Безнең барысы да яхшы бит. Мин ташларга җыенмыйм. Мондый мөмкинлек көндә булмый вакытында үзең дә баш тартмадың. Ул минем мөмкинлек. Мин ул мин, ә син ул син. Син нәрсә әйтмәкче буласың? Нәрсә? Син ул син дигән сүзең нәрсәне аңлата? Безнең барысы да яхшы булыр өчен көне-төн эшлим. Монда барам, тигендә барам. Ә син минем янымда була алмыйсың. Театрга йөрү, бәйгеләрдә катнаш. Яки курайда уйна. Әллә кая барга җыенгансың? Ни өчен? Эш тиенгәнме? Нәрсә? Син миннән көләсеңме? Син мине кемгә саныйсың? Минем өйдә утырасым килми, минем иҗатымны үстерәсем килә. Йолдыз булдыңмы ни? Миңа кеше акчасы кирәкми. Синеке дә кирәкми. Әгәр син мине аңламыйсың икән, аңларга теләмисең икән, мин сорап та тормыйм.